Башкалабыз Казанда Жәлил укулары Бүтін Россия фәнни-гамәли конференциясы башланып китте. Ул 3 мәйданчыкта уза. Теманы Шулпан Әмире дәвам итә. Жәлил образын театрда һәм кинода ничек аңлаталар? Рәхим Саттар үз шигырьләрендә нәрсә турында язган? Бу һәм башка темалар Жәлил укулары Бүтін Россия фәнни-гамәли конференцияның әле кайберләре генә. Конференцияның беренче көне түгәрәк өстәл форматында Шәриф Камалның мемориаль фатиры Татар әдәбияты тарихи музеенда узды һәм Бөек Ватан сугышында һәлак булган шагыйрь Рәхим Саттарның тууына 110 ел тулуга һәм Муса Жәлил музей фатирына нигез салуга 40 ел тулуга багышланды. Максат шушы исемнәрне күтәрү, максат яңадан аларның иҗатларын халыкка җиткерү һәм максат аларның биографияларында булган ак таплар бетсен иде һәм инде бу фәнни дәрәҗәдә эшләнгән биографияларны күрсәткән менә шушындый безнең хезмәтләребез барлыкка килсен иде. Конференция барган көннәрдә шагыйрьләрнең кулъязма дәфтәрләре күргәзмәсе оештырыла. Студентлар Жәлил һәм Саттар әсәрләрен дөнья халыклары телләрендә укый. Жәлил укуларының тантаналы ачылышы бүген Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният-ара багланышлар институтында була. Ә инде Жәлил укуларының нәтиҗәсе буларак фәнни тикшеренү эшләре тупланган җыентык чыгу планлаштырыла. Шулпан Әмире, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.